Bu tavukların tağın bir özünçəligi yağı var. Bularga her ayda mine şu жерine жырлайм. Потому что şu жерine жырлагандан соң yumurta салу көбәйә. Yumurta салу да көбәйә. Bularның мен моны бузаулар үстергәндә дә менә шундый ниятка килдем. Бузауларда бик нык үстеләр. Hem de менә хәзер шушы җырны җырлап карыйбыз. Сезгә дә триклар әйтәм шушы. Тавыклар, яман буравыннар алар, җырлый, күкәй саба безне куандыралар. Җырлый, күкәй салып безне куандыралар. Garmunun kolayı, uyma dostum garmunun sinbet çalım balayı. Uyma dostum garmunun sinbet çalım balayı.